Исем, фамилия, отчество, неченче жылғы. Мин Камардинова Гүлфирә Мөхәммәд кызы 14 февраль 1986 елны туган. Әтием Мөхәммәд истәлеге буенча, әйтүе буенча, Малик бабай турында бик якты хатирәләр генә. Әтием бик ярата иде Малик бабайны. Аның әйтүе буенча, иң беренче мәктәпне укып бетергәч, буага килгән көнемнән Малик бабайга килдем ди, акча җыйдым ди. Авылда эшләгән буенча акча җыйган булган әтием. Һәм Малик бабайга килгән, Малик бабай миңа мотоцикл кирәк дип әйттем ди. Малик бабай әйтә ди, әйе улым, без сиңа алабыз ул мотоциклны дип әйтә ди. Алып китте мине базарга ди. Мин шатланып Малик бабайга ярып киттем ди. Базарга бардык та миңа бер бозау алып бирде җыйган акчага ди. Әйтте ди, улым, менә шул бозауны үстерәсең дә, үстергәч без сиңа яхшы мотоцикл алабыз дип, мине авылга кайтарып куйды ди. Без ул бозауны үстердек ди. Ул ди сыерга әйләнде, бозаулады ди. Әти шуны бик шатланып сөйли иде. Ул мине ничек тәрбияли иде ди. Менә Малик бабайның бары тик яхшы ягы гына, чөнки ул балаларны тәрбияли белгән. Аннан соң әтиләр әни белән өйләнешкәч, Удмуртиягә күчеп китәләр. Удмуртиядан кайткачтын, ул анда да хатлар яза, улым, анда адашып калмагыз, кайтыгыз безнең якларга дип. Әтием Малик бабай сүзен тыңлап, шатланып кайта буа якларына. Буага кайткачтын да ул аңа һәрвакыт ярдәм итеп тора. Улым, мин сиңа ярдәм итәм, син намаз укырсың дип әйтә. Мин сиңа ди йорт сатып булыша, табыша һәм йортны алгачтын да әйтә, крышасын ябырга калайлары булмый. Һәм Малик бабай аңа акча бирә. Улым, мин сиңа акча бирәм, син намаз укырсың дип әйтте. Әти шатлана намазлар укып, Малик бабай биргән акчага крыша ясыйлар. Һәрвакыт ярдәм итеп тора торган була. Әтинең икенче әтисе булып тора ул, Малик бабай, тәрбияче. Тагын аның яңа истәлекләре буенча, Малик бабай ул һәрвакыт ярдәм итә торган иде. Мин әле дә хәтерлим аның төпле сүзләрен. Иң беренче ул мәдрәсәме, мәчетме кая ачылса, ул иң беренче катнашучы бабай безнең. Безгә килгән ел хәтерлим, ул миңа анда 6 яшь булгандыр. Кызлар ди, мәдрәсә монда бирәләр, ачыла ди, әйдәгез ярдәм итәргә кирәк ди. Без бөтенебез бергә шул мәдрәсәгә барып, мәдрәсәләрне җуып, җыештырып, Төркиядән Коръән хафиз килгән Мөхәммәд шул елларны. Һәм ул Малик бабабыз иң беренче шул мәдрәсәне ачучы кеше иде. Аннан соң әле дә хәтеремдә, сауытларга, түгәрәкләргә, кәгазьләргә ясап, йөзем таратканнарын Малик бабайның. Ул йөземнәр белән без авыз ача иде, ул февраль айлары иде. Кыш көннәрдә без шулай гарәп телләре укып, шул мәдрәсәдә тәрәвихлар укып, Коръәннәр укып, шулай укырга өйрәнгән идек. Беренче укуларыбыз. Анда да иң беренче ярдәм итүче Малик бабай иде. Бары тик изге теләкләр, истәлекләр генә Малик бабай турында. Аның турында бер начар әйбер әйтеп булмый. Без Рәшит белән бергә бер класста укыганда, Малик бабай аның килә иде аның артыннан, аны алып йөри иде. Һәрвакыт шулай бөтенесенә ярдәм итә торган кеше иде ул. Аны хәзер дә белгән кешеләрдән сорасаң, аның турында бары тик яхшы әйбер генә әйтәләр. Бик зур рәхмәт.